Нугай халкым нугайшылыкты онытканнар. Нугай сүзде ятка санап киттеләр. Ата-баба тамгаларды ташлатып, башка халыктың атын алып киттеләр. Үз үзенде кимсеткәндә сый булмас. Үз тамырды шавадаган би булмас. Алма тирәк тузлы җирдә үспи. Тарих оныткан дөрес яшәү яшамас. Эй нугайлар, нугайларым, нугайлар, туган җирдән яхшы башка кем табар? Бабаларды онытканнарды булмаек. Нугай исем халкымызды ул саклар.